Бабасы янына оныгы килә һәм бик борчылып сорау бирә. Бабай, энем миннән уенчыгымны сорады. Мин башта бирергә уйлаган идем, ләкин эчемдәге бер уй бирмә, бирмә дип котыртып торды. Мин аны тыңладым да, уенчыгымны бирмәдем. Энекәшем үпкәләп бик елады. Мин начар кеше микән әллә, бабай, дигән. Бабасы оныгына килеп туган мәсьәләне болай аңлата. Күз алдыңа китер. Һәр кешенең эчендә ике бүре яши ди. Берсе изгелек яклы. Кешене игелекле гамәлләр кылырга өнди. Үзе мәхәббәтле, ягымлы һәм игътибарлы. Ә икенчесе киресенчә, начарлык ягында. Ул бары үзе турында гына уйлап яши, үзен генә кайгырта. Башкаларга карата рәхимсез сүзләре йөрәк яраларлык. Мин бүген начар бүре коткысына бирелгән булып чыгам. Ул һәрвакыт яхшылык өстеннән җиңү яулармы дип сорый оныгы гаҗәпләнеп. Кайсы бүрене ашатасың? Шул бүре һәрвакыт җиңү яулаячак, дип елмайган бабасы. Күңелегездә бары яхшы уй-фикерләр генә булсын. Шул очракта һәрвакыт яхшылык җиңәр. Бер акыл иясе үзен уратып алган кешеләргә сорау биргән. Дөньяда иң зур байлык нәрсә ул? Берсе сәламәтлек дип уйлыйм дигән. Икенче бер яшь кенә чибәр генә кыз матурлык, төз буйсынлы булу дип үз фикерен белдергән. Өченче бик җитди ир-ат күп итеп акча эшләү дигән. Һәммәсе дә үз фикерләрен җиткергәннән соң, ә син үзең ничек уйлыйсың дип акыл иясенә эндәшкәннәр. Минемчә, тормышта иң зур байлык бәхетле булу дигән акыл иясе. Үзегез уйлап карагыз. Һәр сәламәт кеше дә бәхетле түгел. Бик матур кеше дә, теләсә кайсы бай кеше дә үзен бик бәхетсез, ялгыз итеп тоярга мөмкин. Күз алдына китерегез. Сезгә табиб ярдәме кирәк булды ди. Иң бай табибка мөрәҗәгать итәрсезме? Юк, дип җавап биргән тыңлаучылар бер тавыштан. Ә иң матурына? Аңа да юк. Ә бәхет бөркеп торган һәрвакыт көләч йөзле, шат күңелле табибны сайлар идегезме? Әйе, андыен сайлар идек. Менә күрәсезме? Шуңа да бәхетне иң зур байлык дип атыйм. Бәхетле кешегә башкалар да тартыла. Ул хөрмәтле дә, бай да, сәламәт тә була, дип җавап биргән акыл иясе. Бер карт белән карчык 50 елдан артык бергә гомер иткәннәр. Буйга җиткән оныклары алардан бәхетле гаилә сере нидә икәнен сораган. Сез гомер буена бер тапкыр да талашмагансыздыр. Хе-хе. Дөнья булгач, төрле хәлләр була инде гаиләдә. Сабак савыт шалтырамый тормый. Без дә талаштык та, дуслаштык та, дип көлемсерәп җавап биргән әби. Алайса сез һәрвакыт җитеш тормышта яшәгәнсездер. Кайгы-хәсрәт күрмәгәнсездер, дип дәвам иткән онык. Күрдек. Барысын да күрдек. Икебез дә ятим идек. Сугыш чорында яшәдек, дигән бабасы. Һәм бер тапкыр да аерылышасыгыз килмәдеме? Улым, без бит элеккеге буын кешеләре. Берәр нәрсә җимерелсә, чыгарып ташлау ягын карамыйбыз. Төзәтәбез, яхшыртабыз, матурайтабыз. Гаилә учагы да шулай. Утын өстәп торганда гына ул һәрвакыт дөрләп янар. Сөйгән ярың да иң әйбәте, иң матуры булып тоелыр, дип аңлаткан карт белән карчык.